Исәнмесез, бүген халыкара балаларны яклау көне 1950 елдан башлап ул бөтен дөнья буенча җәйнең тәүге көнендә билгеләп үтелә. Россиядә ул мәктәп каникулларының беренче көне белән дә туры килә. Бәйрәм балаларның хокукларын яклау, аларның проблемаларына өлкәннәрнең игътибарын җәлеп итү өчен уздырыла. Көн дәвамында Татарстанда бәйрәм чаралары гөрләде. Бүгенге чыгарылышның иң төп темаларының берсе шул. Шулай ук бүген башка мөһим вакыйгалар да булды. Бүген иртән Казанда коточкыч юл һәлакәте булды. Газель машинасы юл читендә торган кешеләр өстенә килеп керде. Анда бер ирнең гомере өзелә. Аның 3 бала әтисе булуы ачыкланды. Тагын 2 кеше төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр ала. Әлеге авария Җиңү проспекты белән Имәнлек урамнары чатында килеп чыккан. РКБга озатылган бер ирнең хәле авыр дип бәяләнә. Әлеге очрак буенча Эчке эшләр министрлыгы җинаять эше ачты. Ни өчен фаҗигада берничә кеше шикләнелә? Гөлнәс Сайфетдинова авария урынында эшләде. Иртәнге 8 шәһәрдә хәрәкәтнең иң кызган чагы. Менә ул фаҗига кадрлары. Авария менә шушы урында универсиада улы тукталышы янында ук була. КАМАЗ бәрелеп, Газель машинасын трамвай юлына бәреп чыгара, ул рельсларда туктап алган. Шушы вакытта бу урында кешеләр юл аркылы чыгарга көтеп торган. Юл киртәсе җимерелгән, зыян күрүчеләрнең аяк киемнәре, рюкзаклары ята, кан таплары. Урында ЮХИДИ хезмәткәрләре, тикшерүчеләр эшли. Көннең беренче яртысында монда хәрәкәт кыенлашкан иде. Автомобиль бөкеләре җыелды, трамвайлар йөрүдән туктады. Юл хәрәкәте бүген 8 сәгать 20 минутта була. Җиңү проспекты һәм Дубравный урамы киселешендә эш транспорт катнашында авария теркәлә. КАМАЗ машинасы Газельгә килеп бәрелә. Газель тротуарда басып торучы 3 кешене бәрдерә. Икесе төрле җәрәхәтләр белән хастаханәгә озатыла. Бер ир ат шунда ук үлә. Гаеплеләр тикшерү барышында ачыкланачак. Видео күзәтү җайланмасында хәлакәтнең ничек булганы аермачык күренә. РКБ ягыннан килүче Газель светофорга җитәрәк сул яктан уңга күчә башлый. Аңа үз полосасыннан барган КАМАЗ килеп бәрелә. Бу бәрелештән соң Газель юл аша чыгарга торган кешеләрнең өстенә менә. КАМАЗ икенче яктан баручы эвакуаторны да бәрдерә. КАМАЗ к нам же объехал потом. В нас ударился и объехал. Но удар сильный был? Нет, не особо. То есть он уже успел, наверное, погасить или притормозить, или как? Притормозить, он сигналил нам. Булган хәл турында Газель йөртүче дә КАМАЗныкы да камерага ни дә булса сөйләргә теләмәде. Аларның икесеннән дә шикләнелүче буларак сорау алынган, аларга читкә чыгарга ярамый. Аварияның сәбәпләрен тикшерүчеләр ачыклаячак. Җиңү проспектындагы юл транспорт һәлакәте буенча җинаять эше ачылды. Ул юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу сәбәпләре кеше үлеменә китерү маддәсе буенча ачыла. Казан прокуратурасы тикшерүне контрольга алды. Узып баручылар ашыгыч ярдәм машинасын чакырта. Зыян күргән 2 кеше 33 яшьлек хатын-кызны һәм 49 яшьлек ир-атны РКБга алып китәләр. Ир кеше авыр хәлдә, аның травмалары белән операционныйга аша керде. Операцияларны ясаганнан соң хәзер реанимациядә, состояниесе хәзер авыр, стабильный. Хатын-кыз уртача җәрәхәтләр алган, кабул итү бүлегендә ярдәм күрсәтелеп, ул өенә җибәрелә. Бу аварияда сораулар күп кала. Ни өчен светофорга туктыйсы урында Газель полосасын алыштыра башлый? Нигә КАМАЗ урам чатына җитеп килгәндә тизлеген кибетми? Ул гомумән төзек булганмы? Үлгән ир-ат 1969 елга 3 баласы кала, икесе балык булмаган. Гөлнәс Сайфетдинова, Владимир Гурьянов, Яңа гасыр каналы. Узган кич Казанда аздан гына тагын бер фаҗига булмыйча кала. Пассажирлар белән тулы автобусның йөртүчесе исерек килеш рульгә утырган. Ул шәһәр буенча бик кызу бара. Йөкле хатын-кызны бәрдерә яза. Аздан гына автобус әйләнеп капланмыйча кала. Нәтиҗәдә куркып беткән халыкка инспекторларны үзләренә чакыртырга туры килә. Автобус йөртүчесен маршрутның соңгы тукталышында тоткарлыйлар. Рульгә ул ким дигәндә бер шешә аракы эчкән килеш утырган. Бу йөртүче өчен әлеге тукталыш соңгысы булырмы? Безнең репортаж. Я не пью вообще не пью. 94-нче автобусның йөртүчесе Хайрулла Курваналиев үзен сәер тота, әмма мин исерек түгел ди. Бу әлеге маршрутның Привольный бистәсендәге соңгы тукталышы. Инспекторларны автобустагы пассажирлар чакырта. Дуй. Молодец, все. 1,127. Бер промилле ул инде кеше исерек дигән сүз, ә монда бердән дә артык булып чыга. Әмма Хайрулла Курваналиев барыбер үз сүзендә тора. Мин эчмәдем дип бара. Я не пью вообще. Я телевизор убережу у меня. Шулай да соңрак ул үзенең эчүен таный. Казанга Ташкенттан күченгән 2 ел автобус йөртә. ПТПдан китәргә җыенган була. Күрәсең, моны эш урынында ук бәйрәм итә башлый.
А пил ты зачем? Потому что я увольняться хочу домой. Мин эштән китәм. Соңгы тукталышка килеп җиткәч кенә 100 грамм эчтем. Хәзер барбер гаражга кайтасы бит. Потому что гараж поедешь. Ул бу маршрутта үзе генә эшләвен әйтә, кондуктор вазифасында үзе башкарган, яллар юк иде ди. Пятница, один день делаю. Можно меня? На увольняться. Нет. Выходной не возьми. Моны пассажирлар да раслый. Бу автобус йөртүчесен маршрутта көн сайын күрәбез диләр. Күзәтчелек органнары бу мәсьәләне аерым тикшерер мөгаен. Неделю 7 не работает. Атнасына 7 көн эшли. Минемчә аңа бик авыр. Һәркем булай эшли дә алмый. Шулай да кешеләр йөртүен онытмасын иде. Монда бит балалар да утыра. Ә кемнедер таптаса? А если кого-то собьет, не дай бог. Пассажирлар автобус йөртүчесе үзен башта ук сәер тотты диләр. Имәнлек тукталышыннан Привольныйга кадәр, ягъни 15 тукталыш буе куркып кайтканнар. Ребенок вот этот падал 2 раза в автобусе уже самом. Бер малай автобуста 2 тапкыр егылды. Шәһәр эчендә барганда бүкләрдә автобус әкрен барды, ләкин бу тирәгә җиткәч берничә тапкыр каршы як полосага чыкты. Йөкле хатын кызны бәрдерә язды. Бер урында автобус бөтенләй 2 генә тәгәрмәчтә барды. Бик курыктык. Да, и мы еще стали на 2 колеса на повороте. Хайрулла Курбаналиевны кулга алганнар хәзер ул изоляторда. Аны депортацияләргә һәм Россиягә 5 ел кертмәскә мөмкиннәр. Моны суд хәл итәчәк. В отношении водителя составлен административный материал. Автобус йөртүчегә карата административ беркетмә төзелде. Аның сүзләренчә, ул Привольный бистәсендәге соңгы тукталышта 18 сәгать 50 минутта эшкән. Шуннан соң хәрәкәтне дәвам итә. Автобусны туктатканда салонда 20 кеше була. Татарстанның автотранспорт предприятиеләре берлегендә маршрутка чыгар алдыннан йөртүчеләрне тикшерәбез дип белдерделәр. Әлеге хәл күрсәткәнчә бу гына иминлекне тәэмин итми күрәсең. Хайрулла Курван юл йөрү кагыйдәләрен оешма эчендә билгеләнгән тәртипне бозды. Пассажирлар автобус йөртүченең исерек булуын ачыклый. Юлга чыкканчы барлык йөртүчеләрнең дә аек булуы тикшерелә. 31 майда да андый тикшерү уздырылган иде. Күзәтчелек органнары килеп чыккан хәлне тикшерә башлады инде. Прокуратура икенче автотранспорт предприятиесенә барачак. Автобус йөртүчеләрне эшкә ничек кабул итәләр, юлга чыкканчы аларны тикшерәләрме? Һәм закон буенча куелган башка таләпләр үтәләме? Барсын да караячаклар. Илгиз Шакуров, Вероника Гайнетдинова, Константин Бушуев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татарстанда җитештерелгән өр-яңа 2 судныны кулланылышка тапшырдылар. Михаил Девятаев исемендәге Метеор һәм А-217 суднысы республика флоты карамагында эшләячәк. Алар Идел елгасы буйлап пассажирлар йөртү өчен алынган. Бу уңайдан Казанның Елга портында зур тантана үтте. Анда Рөстәм Миңнеханов һәм Дәүләт транспорт лизинг компаниясе генераль директоры Евгений Дитрих катнаштылар. Татарстан Россиядә беренчеләрдән булып Елга флотын яңарта башлады. Бу үзгәрешне монда 30 ел көтәләр. Софиулин репортажа. Передача в эксплуатацию скоростного пассажирского судна. Легендар Метеор 2020 һәм А-217 суднысын төзүчеләр штурвалны тантаналы рәвештә хезмәт күрсәтүчеләргә тапшыра. Елга портындагы чарада Рөстәм Миңнеханов һәм Мәскәүдән килгән федераль дәрәҗәдәге кунаклар катнаша. Бу су транспортындагы истәлекле вакыйга ди Татарстан рәисе. Корабларның икесе дә безнең республикада җитештерелгән. Сегодня на самом деле знаковые события. Вот, наверное, в современной России, в Советском Союзе были корабли. Это, наверное, первые корабли новые, которые мы сегодня запустим. И самое главное, они произведены в нашей республике. Качество жизни определяется транспортной доступностью, качеством транспортного обслуживания. Если мы много что сумели сделать в пассажирских перевозках, автобусами, электричками, в части водного транспорта, конечно, мы работали на том подвижном составе или на тех судах, которые у нас были. 32 елга беренче тапкыр яңа 2 кораб кулланышка тапшырыла. Республикада пассажир судноларын яңарту программасын тормышка ашыра башладылар. Бу Рөстәм Миңнеханов тәкъдиме. Яр буйларында урнашкан объектларда төзекләндереләчәк. Сегодня отечественное судостроение нуждается в новых современных проектах, которые... Россиянең суднолар төзелеше тормагы яңа проектларга мохтаҗ. Аларга үзебездә җитештерелгән заманча технологияләрне кертергә кирәк. Бу мәсьәләдә Татарстанда искәрмә түгел. Хәтерлисездер, табигый газ белән йөри торган Россиядәге беренче судно Яшел Үзән заводында җитештерелгән иде. Дәүләт транспорт лизинг компаниясе Татарстан белән күптән тыгыз элемтәдә. Бүгенге тарихи истәлекле вакыйгада көннең менә шулай бик җилле булуы символик мәгънәгә дә ия сыман.
чөнки әлеге өр яңа метеор суда жел вакытында барлыкка килгән 2 метр биеклектәге дулкынга кадәр кисеп барырга сәләтле. Ә инде тыныч суда әлеге техника сәгатенә 80 км якын тизлек җыя ала. Суда пассажирлар ташучы техник өчен бу бик зур мөмкинлек дип белгечләр. Бу бүгенге көндә иң әйбәт проектлар дип әйтәсе килә. Алар бүген инде җиһазланган, бар яктан да бүгенге вакытка туры килә торган иттереп. Эшке кыяфәте дә, тышкы кыяфәте дә. Һәм киләчәктә инде менә бу безнең яңа метеорлар артачак ел саен республика инде әйтик заказ бирделәр. Яңа метеорның беренче пассажирлары Рөстәм Миннеханов һәм дәрәҗәле кунаклар Татарстан рәисе судноның уңайлыклары белән кызыксына. Метеор 124 пассажирга исәпләнгән. При этом можно ходить в сырую погоду, вне погоды, потому что есть система отопления. Яңа метеор күбрәк туристлар өчен экскурсияларга йөз тотып эшләнгән. Аңа данлыклы очучы Михаил Девитаев исеме бирелгән. Ул елга техникасы белән ярты гасырга якын идарә иткән. Бүген Советлар Союзы героеның туганнары да суднода йөреп карады. Күңелләрендә горурлык хисләре. Шундый рәхәт, шундый менә шаккаткыч. Молодцы, заводчане. Уңайлымы? Шундый уңайлы, мотор, заманча. Әйтерсең, син самолетта мени. Монысы А217 судносы ул да Яшел Үзәннең Горький исемендәге заводында төзелгән. Иминлек һәм уңайлык ягыннан замана таләпләренә туры килә диләр. А217 это рабочая лошадка. Именно Бу судныны шын мәгънәсендә эш аты диергә була. Пассажирлар җәен елга аша дачаларга йөри. Велосипедлар, зур сумкалар, башка төрле әйберләр белән керәләр. Алар өчен бу техникада бөтен уңайлыклар булдырылган. Хәзер Россиядә шул исәптән Татарстанда судноларны яңарту эше алга сөрелә. Федераль һәм республика программасы гамәлдә. Моның өчен ил күләмендә 85 миллиард сум акча бүленгән. Мы хотели бы отметить Татарстан как пионером в развитии. Татарстан причалларны елга техникасын яңарту эшендә алдынгы төбәк Зөядә, Болгар, Алабугада нинди мотор тукталышлар булдырылды. Туристлар шунда агыла. Республикада ел ахырына кадәр тагын 2 судно кулланылышка тапшырылачак. Мы должны обкатать технику, техника новая. Без башта туристлык маршруты буенча эшләячәкбез, чөнки әлегә яңа техниканы сынарга, тикшерергә кирәк. Киләсе елдан социаль проектлар каралачак. Инде бу ел ук яңа кораблар белән Зөя утрау шәһәрчегенә һәм Болгарга барырга мөмкин булачак. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Казанның Дәрвишләр бистәсендә яшәүчеләр өчен күптән көтелгән вакыйга биредә зур ишек алдын төзекләндереп кулланылышка тапшырдылар. Ул 12 йортка бер, ә аларда 1000нән артык кеше яши. Хәзер монда заманча балалар мәйданчыкларында ял итү, остаханәләр уздыру өчен дә урыннар бар. Ремонт безнең ишек алды республика программасы буенча алып барылган. Бистә халкын котларга Рөстәм Миннеханов килде. Яңартылган ишек алдының барлык уңайлыкларын безгә хәзер Рүзәл Шәрипов күрсәтәчәк. Привет, ишкәлләр. Һәр баланың хәл-әхвален белешә, биредә булдырылган мөмкинлекләр аларга ошыймы, юкмы икәне турында сорый. Рөстәм Миннеханов җәйнең беренче көнендә Дәрвишләр бистәсендәге ишек алдын кулланылышка тапшырырга килде. Монда хәзер сабыйлар өчен остаханәләр дә уздырып була. Бу бик кирәк ди Татарстан рәисе. 33 000 квадрат метр мәйданда әти-әниләр, әби-бабайлар өчен дә ял итү урыннары бар. Рөстәм Миннеханов балалар белән кул көрәштереп карады. Ишек алдының 2 ай эчендә үзгәрүен сизми дә калдык ди монда яшәүчеләр. Машина һәм җәяүлеләр юлларда аерылмаган, асфальт та чыкырланып беткән була. Хәзер 250 агач кына утыртылган. Монда агачлар, ремонтлар ясадылар, җырлар ди мотор. Бик мотор бит инде. Асфальттан ашайды. Хәзер прям одно удовольствие ходить. Машиналар içinde урын бар, ял итү içinde урын бар, бөтенесе яхшы нетелгән. Сам проект разрабатывался жителями. Проектны халык белән берлектә эшләдек, даими очрашып, киңәшләшеп тордык. Монда агачлар булай да күп иде. Без алар янына яшь үзентеләр утырттык. Машина кую урыннарын киңәйттек. Хәзер 1000нән артык кешенең тирә-юне яхшырган дигән сүз. Ишек алды әлбәттә бик начар хәлдә. Бер площадкада юк монда. Шундый мотор безнең. Мин балконга чыгып та карап торам, теге һәм монда таба карагач, мин аларны карап торам. Күрдем бөтен эшләгәннәрен дә әйбәт эшләделәр, молодец. Ишек алдын ясаганда йортларында төзекләндерәләр. Әйтик, менә шушы инең
түбәсе, фасады һәм кіру юллары яңартыла. Шулай ук аларның эшләрендә 80 метр озынлыктагы жылы үткәргеч турбалар, 14 жылы бирү үзәге алмаштырыла һәм инде җир астына кайбер электр системаларда урнаштырыла. 3 ел эчендә безнең ишегалды программасы буенча 1300 йорт яны яңартыла. Быел исә ремонт 473 объектка кагылачак. Рүзәл Шарипов, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Рөстәм Миңнеханов халыкара балаларны яклау көне уңайыннан социаль шелтәргә видеоролик урнаштырган. Балачак кайгысыз һәм шатлыклы көннәр, якты тәэсирләр, беренче ачышлар вакыты, өлкәннәрнең сине аңлавы һәм яратуы, ярдәме белән генә балалар зур хыялларын тормышка ашыра ала. Бәйрәм белән диелә Татарстан рәисе котлавында. Балачакта синең алдыңда бүтән дөнья. Ул кочагын ачып, аңа карата беренче адым ясаганыңны көтеп тора. Без эзлибез, белергә тырышабыз, сынап карыйбыз, тикшерәбез. Көн сайын яңа ачышлар ясыйбыз. Бүген халыкара балаларны яклау көнендә Рөстәм Миңнеханов Дәрвишләр бистәсендә яңа балалар хастаханәсен карады. Ул микрорайон уртасында йортлар янында ук төзелгән. Табибка чиратны көтеп тору өчен уңайлы уен заллары, ана бала бүлмәсе, буфеты бар. Хастаханә карамагында хәзер травмпунктта булачак. Яңа учреждение көненә 180 баланы кабул итәчәк. Рөстәм Миңнеханов мондагы бүлекләрне карап чыкты һәм пациентлар белән аралашты. И вам, Рустам Нургалиевич, большое спасибо за открытие этой большой поликлиники. Пусть дети будут здоровыми, а если болеют, пусть придут сюда, и им помогут добрые доктора. Откуда эти? Да, этот телеведущий будущий. Рөстәм Миңнеханов бүген барсыда балалар өчен дип аталган яңа инклюзив үзәкне карады. Бу мөмкинлекләре шикле балалар өчен булдырылган социаль проект. Аның авторы Долия Гайнанова. Монда уен, коворкинг бүлмәләре бар, психологлар эшли. Шулай ук осталык дәресләрендә катнашырга, юридик ярдәм алырга мөмкин. Яңа үзәктә Рөстәм Миңнехановка тегү цехын күрсәттеләр. Анда 12 тегү машинасы куелган өстәлләр урнаштырылган. Остаханәдә мөмкинлеге шикле балалар өчен махсус кием салым тегәләр. Бір елдан Республика балалар клиник хастаханәсе тирәсендә рухи үзәк ачылачак. Бүген монда Әбүгали Сина мәчете белән православие ширкәве төзи башладылар. Нигез ташы салырга рәис Рөстәм Миңнеханов, мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин, митрополит Кирилл килделәр. ДРКБда табиблар алтын куллам, әмма кайчак өстәгем рухи көчләрнең ярдәме дә кирәк ди пациентлар. Теманы Чулпан Касымова дәвам итә. Друзья, мы даем старт, начало строительства. ДРКБ кашында бүгеннән рухи үзәк төзи башладылар. Мөфти белән митрополит гыйбадәтханәләргә нигез ташы салды. Аларга дугалар язылган. Рөстәм Миңнеханов эше беткәч мәчет белән ширкәүне күпер аша тоташтырырга киңәш итте. Мое пожелание было, чтобы и православные, и мусульманские храмы, они как-то были соединены, потому что у нас очень много смешанных браков. И у нас православные, они тоже любят приходить в мечеть. Мусульмане тоже посещают наши православные храмы. Это нас объединяет. Гыйбадәтханәләрне хәйрия эшләр акчасына салачаклар. Мәчетне мөселманнар, ширкәүне православ эшмәкәрләре үз өстенә алган. Кремлебездә мәчеттән ерак түгел ширкәү тора. Иске татар бистәсендә яһудиләр мәктәбе мәчеттән ерак түгел. Аннан соң католический костел, старообрядческий ширкәүдән ерак түгел. Татарстанда бу гади әйбер Татарстан өчен, бәлки ул безнең Татарстанның билгесе, Татарстанның изюминкасы дип әйтеп була. Естественный процесс. Бу табигый хәл, чөнки кешеләр намаз уку, Алладан сорау һәм үзләренең җаннарына тынычлык табу өчен гыйбадәтханәләргә килә ала. Без моңа шатланабыз гына. Мәчет белән ширкәү янында парк табыла. Ул тынычлык бакчасы дип аталачак. После многочисленных обращений родителей. Хастаханәдә озак вакыт дәваланучы балаларның әниләре күңел авырлыкларыннан арыну өчен шундый урын булдыруны сораган иде. Анда ширкәү белән мәчет булса, тагын да яхшырак диделәр. Ә паркта саф һава сулау мөмкинлеге бар. Анда без беләбез инде төрле авырулар белән балалар дәвалана һәм аларның әти-әниләре үзләре дә Ходай Тәгаләдән ниндидер ярдәм сорап, күңел тынычлыгын алып, менә бу җирдә күңелләре тынычланыр дип уйлыйбыз. Алсу Гыйләҗева бала анасы 7 көнлек улының күкрәк шитлегенә операция ясаганнар. Алсу төнне тагада үткәрә. Бүген баласы аягына баскан. Күңел тынычлыгы өчен
аурулар жеңеләйсен өчен, әти-әниләр һәм балалар өчен бик кирәкле дип уйлыйм. Мәчетне дә, ширкәүне дә бер үк төстән һәм бер үк төзелеш материалларына салырга җыйналар. Һәрберсенең мәйданы 100 квадрат метр булачак. Ширкәүдән аермалы буларак мәчеттә хатын-кызлар өчен аерым, хатын-кызлар бүлмәсе дә каралган, шулай ук та хәрәт алу урыннары булачак. Төзелеш эшләрен киләсе елга тәмамларга җыйналар. Чулпан Касыймова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Уртача Кремле Казан кешесенә икенчел турак базарында бер бүлмәле фатир алу өчен үзенең 94 хезмәт хакын бирергә туры килә. Бездәге белән чагыштырып караганда Сочида гына кыйммәтрәк икән. Мондый бәя каян алына? Бу хакта Реальное время интернет-газетасы яза. Бүген Фәрид Мөхәммәтшин Пермдә Идел буе федераль округындагы закон чыгару органнары ассоциациясе утырышында катнашты. Алар берничә мөһим мәсьәлә, төбәкләрдә сәнәгать өлкәсендә яңа технологияләрдән файдалану, авылларны үстерү турында сөйләште. Катнашучылар билгеләп үткәнчә, Россиягә каршы санкцияләр кертелү сәбәпле ил икътисады шактый катлаулы проблемалар белән очрашты. Югары технологияле товарлар ясау өчен детальләр җитми. Утырышка җыелучылар хәзер аларны үзебездә җитештерүне җайга салугына түгел, иң элек фәнни база булдыру кирәк ди. Бу мәсьәләдә галимнәр һәм икътисадчылар берләшеп эшләргә тиеш. Моннан тыш инвестиция ресурсларыннан файдалану һәм кадрлар белән тәэмин итү дә мөһим. Фәнни технологик үсеш дәрәҗәсе буенча Татарстан ил төбәкләре арасында беренче бишлеккә кергән. Фәрид Мөхәммәтшин предприятиеләргә федераль үзәк ярдәменең файдасы турында әйтә. 2022 елда сәнәгатьне үстерү өчен Татарстан икътисадына 78 миллиард сумга якын акча бүлеп бирелгән. Мы проработали с теми, кто должен участвовать в привлечении этих средств для развития своей экономики, как правильно поступить, правильно подготовить документы. Мы сейчас этой работой серьезно занимаемся, и суммы привлеченных средств здесь есть, значит, резко увеличились. Бүгеннән Нурлат районында яңа җитәкче район башлыгы итеп 56 яшьлек Домир Ишкиниев сайланды. Моңа кадәр ул Макойл кече нефть компаниясенең башкарма директоры вазифасын башкарган. Яңа җитәкчене бүген район советы сессиясендә премьер-министр Алексей Песошин коллективка тәкъдим итте. Домир Ишкиниев Нурлат районы депутаты, хезмәттәшләре аның өчен бердәм тавыш биреп район башлыгы итеп сайлады. Ул монда туган, Нурлатның технология транспорты идарәсе җитәкчесе булып эшли. Нурлат нефттә дә хезмәт қойған. Вся биография Домира Азатовича связана. Домир Азатулының биографиясы туган яғы Нурлат белән бәйле. Ул биредә нефть чыгару өлкәсендә генә түгел, авыл хуҗалыгы юнәлешендә дә зур тәҗрибә туплады. Куйган максатларга ирешеп, райондагы социаль-икътисади үсеш мәсьәләләрен нәтиҗәле хәл итәр дип ышанабыз. Должность главы района в первую очередь. Район җитәкчесе өчен төп бурыч халык өчен җаваплы булып, аның өметен аклау. Ышаныч белдергәнегез өчен рәхмәт сезгә. Районның элеккеге башлыгы Алмаз Әхмәтшин Смоленск өлкәсе вице-губернаторы булачак. Ул Нурлат белән 5 ел җитәкчелек итте. Республиканың атказанган төзүчесе Смоленск хакимиятендә төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалык мәсьәләләре белән шөгыльләнәчәк. Алексей Песошин Алмаз Әхмәтшинга рәхмәт әйтте. Ул җитәкче булганда районның тулаем төбәк продукты 2 тапкыр арта. 27 инвестиция проекты гамәлгә ашырыла. Дистәләгән социаль объект төзиләр. Премьер Алмаз Әхмәтшинга республиканың дуслык орденын, ә яңа җитәкче Нурлатның мактаулы гражданина билгесен тапшырды. За эти годы мы смогли воплотить. Шушы еллар эчендә республика җитәкчелеге ярдәме һәм теләктәшлеге белән без барлык планнарны тормышка ашыра алдык дип уйлыйм. Бүген Адымнар күп телдә белем бирү комплексында Минтимер һәм аның дуслары дип аталган нәфис фильм күрсәттеләр. Аны карарга килгән татар гимназиясе һәм мәктәп укучылары, укытучылары арасында Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, туган телләрне саклау комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов та бар иде. Фильм укучы малай Минтимер һәм аның авылдагы маҗаралары турында. Татарча өйрәнсен дип, әниләре аны әби-бабасы янында калдыра. Минтимер телне дә өйрәнгән, дуслар да тапкан. Фильм туган телләр комиссиясе ярдәме белән Балык бистәсенең Юлсубина һәм Куки авылларында төшерелгән. Минтимер Шәймиев бүген балаларны бәйрәм белән котлады. Мотор һәм эчтәлекле сюжет өчен иҗат төркеменә рәхмәт әйтте. Шулай ук комиссия рәисе Марат Әхмәтовның уңышлы проектларын билгеләп үтте. Туган телебезне саклап калу өстендә күп эш бара. Барыбыз да эшләргә тырышабыз. Тотынсак булдырабыз, Алла берсә. Тотынырга кирәк. Аны заманында без әйттек, без булдырабыз. Бу теге кешегә шуны әйтергә сүз түгел бит. Шул шартлы мотор итеп эшләгәнсез. Шул шартлы мотор итеп уйныйсыз. Мине дә әзрәк гаҗәпләндерә дә
Битемір болмаса да ойнарлар еді. Түзерміз енді башқасына түзгенді мағына түзбей болмас. Сасын ғына, өзіміздің халқымызға шасын. Бүгін Қозанның ракета стадионында күн туп деп аталған бүтін Россия ярышларының шәһәр этабы финалы башланды. Турнирда катнашучыларны Рүстем Миңнеханов сәламләде. Ул аларга уңышлар теләп, республикада әлеге спорт түрі гел үсештә булуын билгеләп үтте. Ярышларда 4000 бала көч сынаша. Уен башланыр алдыннан алар беренче лигада чемпионлыкка ирешкән Рубин уенчылары белән дә очрашты. Сокчы Эльмир Набиуллин беренче булып тупны да тибеп җибәрде. Футбол на подъеме. Был некий спад, наша команда в премьер-лиге. И, конечно же, вот эти молодые ребята, это будущее нашей республики. Чыгарылышыбыз шуның белән тәмам. Хәзер рекламадан соң һава торышы турындагы мәгълүматны Эльвина Насыйбуллина җиткерер. Исән-имин булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Ниһаять, безнең якларга җәй килеп җитте. Киләсе минутларда һава торышы белән тулырак танышырбыз. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк көнчыгыш Бөгелмә Баулы кайда болытлы һава, явым-төшем ихтималы зур. Температура көндез якынча 24 градус җылы, төнлә 15 градуска кадәр җылы. Төньяк көнчыгыш Түбән Кама яршавы Алабугада болытлы һава, температура 25 градуска кадәр күтәреләчәк. Төнлә уртача температура +13 градус. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида явым-төшемсез, көндез температура уртача +24 градус, төнлә 14 градуска кадәр җылы. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава, көндез якынча температура 23 градус җылы, төнлә +10 градус. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә шулай ук болытлы һава, көндез уртача температура 22 градус җылы, төнлә 13 градуска кадәр җылы. Чистай, Әлмәт, Мамадышта урыны белән явым-төшем ихтималы зур. Көндез уртача температура 24 градус җылы, төнлә +14 градус. Шимбә җылы булачак дип фаразлый синоптиклар. Әгәр гүзәл затны шатландырасыгыз килсә, бөтен дөнья буйлап китереп бирү хезмәте булган Flow гадәти булмаган бүләкләр маркетплейсына мөрәҗәгать итегез. Кения розалары, Бельгия шоколады, Италия десертлары кояшлы кәеф өчен. Нужно выбрать подарок? Flow это легко. Например, этот торт. Или этот на 1 000 000 подписчиков. Для бати. На день рождения и на просто так. Даже для тех, кто очень далеко. На Flow есть подарок для каждого. Скачивайте и поздравляйте. Базар лимонадларының шикәрсез яңа линиясы, натураль тәмле һәм сыйфатлы составлы, 4 яңа тәм, виноград, груша, киви, җир җиләге тәмнәре сусауны баса һәм энергия бирә. Зауык турында бәхәсләшмиләр, бары тик базар лимонадын сайлыйлар. Башкалабыз Казанда алмашынучан болытлы һава, явым-төшем ихтималы зур түгел, көндез 23 градуска кадәр җылы, төнлә уртача температура +13 градус. Җил көнчыгыштан. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 753 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 53%. Җирнең магнит кырытыныч. Бүгенгә менә шулар. Студияда Эльвина Насыйбуллина иде. Сау сәламәт булыгыз.